Балдан татлы бала диеп, тикмә җырларда җырланмый. Менә минем дә 30 ел элек беренче сөенешем, нәсел дәвамчыбыз, мәхәббәт җимешем, улым, Баширов Дамир Наил улын күкрәгемә кысканым һич кенә дә хәтеремнән чыкмый. Дип башлаган бу язманы Газизәнкәгез Гүзәл апа. Юбилей бәйрәменнән юллаган теләкләргә шулай ук Мәскәүдән бер туган сеңлегез Илмира, тормыш иптәше Арсын, тормыш иптәшегез Екатерина, балаларыгыз Камилла белән Милана, Ульяновск шәһәрендә яшәп ятучы әбиегез дә бик теләп кушылалар. Беренче шатлыгым, кочагыма сыйган, әмма җир һәм күккә сыймаган сөенешемне тәүге тапкыр кочып әни булу бәхетен татыдым. Көн артыннан көннәр үтеп, әкияттәгедәй баламның үсеп барышын, әллә яшьлек җүләрлеге белән, әллә тормыш ыгы-зыгылыгы белән сизми дә калдык. Бары 16 яшендә генә булган чакта минем таянычым, балаларымның әтиләре вафат булды. Үзеннән соң туган сеңлесе Илмира өчен дә, үзе өчен дә аңа бик иртә олыгаерга туры килде. Бернигә карамыйча, балам үз тырышлыгы белән мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, Ульянов исемендәге Ульяновск дәүләт университетын тәмамлады. Бүгенге көндә Гулливер кибетләр шелтәрендә директор вазифасын үтәп килә. Гомерлек мәхәббәте, сөйгән яры Екатерина Сергеевна белән университетта 3нче курсны тәмамлагач гаилә кордылар. Булар әле бик яшьләр дип мин каршы төшмәдем. Акыллы, тырыш киленемне беренче көннән үк яраттым. Кызым сыман бүген дә күреп яшим мин аны. 2 яшь арасында мине бәхетле әби иткән 2 оныгым, күз караларым Камилла белән Милана тудылар. Камилла быел 2нче сыйныф укучысы, ә Миланага 5 яшь тула. Кай вакыт шулай гомер узган абый. Хәтердәме? Гел мине саклап, яклап йөрткәнең, дип дәвам итә хатны Илмира. Кайтасы иде шул матур балачакка. Тик кызганыч булмый шул ул. Ләкин бел кадерлем, еракларда яшәсәк тә, мин барыбер сезне сагынып яшим. Бер генә көн дә сезнең хакта уйламыйча үтми. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Алланың 1000 рәхмәтләр укып шөкер кылабыз. Алдагы көннәрең дә бүгенгедәй матур узсын. Бер туган абый сеңелләр дөнья куып яшиләр. Кай вакытта бик күпләре кадерләрен белмиләр. Шөкер Алла, әти-әни безгә тәрбия биргән. Бу абыең, бу сеңелең диеп бик нык сеңдергән. Шуңадырла, йөрәк түрен сез аласыз, якыннар. Бүген менә котларга дип кырдык матур табыннар. Кадерле без, гомерләрең узсын матур җырлардай. Бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сокланырдай. Кадерле Дамир Наилевич, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Матур булып, таңдарата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып.